ашыгып барыгыз. Бу эш сезнең өчен хәерледер, әгәр бу эшнең файдасын белсәгез. Һәр атнада җыелып, җомга намазы укуыбызны Аллаһ Субхана Тәгалә безгә, мөселманнарга фарыз, ягъни мәҗбүри гамәл итеп кылды. Шәригатьтә билгеләнгән гозерле кешеләрдән башкаларга җомга намазын калдырырга рөхсәт юк. Гозерле кешеләрдән, ягъни хатын-кызлардан, сабыйлардан, акылга зәгыйфь диваналардан, төрмәдә булган ирексез кешеләрдән, мосафирлардан, ике күз сукыр һәм аксак кешеләрдән, җомгага килә алмаслык аксак кешеләрдән башкаларга җомга фарыз, ягъни биш вакыт намаз кемгә мәҗбүри булса, җомга намазы да шулай ук мәҗбүри. Ә инде алда әйтеп кителгән гозерле кешеләргә мәчеткә барып өйләрендә өйлә намазы укысалар да, мәчеткә барып җомга намазы укысалар да дөрес була. Сәлмән әл-Фарисидан риваять кылына, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, Әгәр берәү җомга көнне госел коенып, булдыра алганча пакьланып, өендә булган хушбуйлар белән хушбуйланса, аннары өеннән чыгып башкалар белән төрткәләшмичә генә мәчеткә юнәлсә, аннары өстенә йөкләтелгән намазын укыса, аннары тын гына беркем белән дә сөйләшмичә, сорамыйча, җавап бирмичә, имамны тыңлап утырса, аның ике җомга арасында булган гөнаһлары гафу кылыныр. Атна буе көтеп алган ике җомга арасында белеп белмичә кылган гөнаһларыбызның бетүенә сәбәп булган җомга көннәребез мөбарәк булсын. Бүген күпләр биш вакыт намазын калдырмаска тырышсалар да, җомга намазына игътибар бирми, әһәмият бирмиләр. Ә бит гөнаһларның кылынуы, гафу кылынуы адәм баласының җәннәтләргә ирешүенә сәбәп була. Бу көнне без җомга намазыбызга хәзерләнүдән, ягъни госел коенып сакланудан башланырга тиеш. Чөнки гөнаһларыбызның гафу кылынуына сәбәп булган шартларның берсе, хәтта алда әйтеп үткән хәдистә күрсәтелгәнчә, Беренчесе булып госел коену тора. Бу хакта Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте: "Иза җаа ахадукумул җумгата фәльягтасил." Әгәр берәрегез җомгага килсә, госелләнсен, госелләнсен. Җомга көненең мәгънәсен аңламау сәбәпле, адәм баласы бу көнгә тиешле игътибар бирми. Шуңа күрә дә ул эшем бар, эштән җибәрмиләр, авыррак торам, кунак килә, кунак китә һәм башка шундый сәбәпләр, бик күп сәбәпләр табып, җомга намазын калдыра. Аның өчен дөнья мәшәкате фарыз гамәлдән, ахирәт гамәленнән өстенрәк. Кеше дөньялыкта нәрсәгә игътибарны күбрәк бирсә, Кыямәт көнендә шул гамәле, шул уй-фикере белән кубарылыр. Аллаһыга гыйбадәттә булган, Аллаһны күп зикер итүче кеше Кыямәт көнендә үзенең гыйбадәттә хәлендә, Аллаһны зикер иткән хәлендә кубарылыр. Ә дөнья малы белән мәшгуль булган кеше, дөнья малы белән мәшгуль булып, исерек аракысы белән, бозык кешенең бозыклыгы белән кубарылыр. Ә җомга көн, Кыямәт көне буласы көн, һәлак буласы көн, Әмма кайсы җомга икәнен Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә бер үзе генә белә. Шуңа күрә дә бу көнебезне җомга намазын калдырмыйча догада, гыйбадәттә уздырырга тырышыйк. Атнаның бер көне ничек кенә булса да сәбәпләр килергә сәбәп табып, килмәскә сәбәп табып түгел, килергә сәбәп табып, килеп җомга үткәреп үткәрик. Һәм инде шушы көнне әйтеп үтелгәнчә, инде кыямәт буласы көн, Җәбирә бин Габдулладан риваять кылына, Расулулла саллаллаһу галәйһи ва сәлләм үзенең бер хөтбәсендә безгә мөрәҗәгать итеп әйтте, Әй, кешеләр! Үлгәнчегә кадәр Аллаһка тәүбә итегез һәм сезнең дөнья маллары урап алганчы изге гамәлләрегез, сезне дөнья маллары урап алганчы изге гамәлләр кылыгыз. Раббыгызны еш зикер итеп, яшерен һәм ачык сәдакаларны еш биреп, үзегез белән Раббыгыз арасында бәйләнешне өзмәгез. Сезгә моның өчен әҗере күбрәк бирелер, ярдәм ителер һәм сез яхшылыкка ындырырсыз. Белегез, Аллаһ сезгә җомганы мәҗбүр итте. Минем шушы урынымда, минем шушы көнемдә, минем шушы аемда, минем шушы елымда кубарылачак көнгә кадәр. Кем дә кем мин исән вакытта, яисә миннән соң, гадел яисә залим имам булуга карамастан, бу көнгә тиешенчә әһәмият бирмичә, яисә гомумән әһәмият бирмичә җомгага килүен туктатса, Аллаһ аның гамәлләрен тулы итмәсен, аның гамәлләрен бәрәкәтле кылмасын. Чөнки андый кешегә тәүбә итми торып намаз да, зәкят тә, хаҗ да, ураза да, әхлак та юктыр. Кем тәүбә итә, Аллаһ аның тәүбәсен кабул кыла. Ягъни, инде менә монда күргәнебезчә, бу Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сүзләре, нинди генә имам булуга карамастан, әгәр дә ул мәхәлләдә яши икән, әгәр дә шунда икән, ул шушы мәчеткә йөрергә тиеш. Башка мәхәлләдә икән, башка нигә йөрергә тиеш. Нинди генә имам булуга карамастан. Кем җомгага килүне туктата, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, аның гамәлләре тулы итмәсен Аллаһ ди. Һәм инде Аус бин Аус әс-Сакафидан, Сакифидан риваять кылына, Расулулла саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Дөреслектә сезнең көннәрегезнең артыграгы җомга көне. Ул көнне Адәм галәйһиссәлам яратылды. Һәм ул көнне аның җаны алынды. Ул көндә Исраил галәйһиссәламның сурга өрүе булыр, һәм ул көндә заман ахырында бөтен кешенең үлеп бетүе булыр. Ул көнне миңа салаватны күп әйтегез, чынлыкта сезнең салаватыгыз миңа ирешер. Әйттеләр, Йа Расулулла, ничек безнең салаватыбыз сиңа ирешер, ягъни үлгәч ничек безнең салаватыбыз сиңа барсын дип. Чынлыкта син эчерерсең, дип әйттеләр. Расулулла саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Сез мине эчерерсең дип әйтәсезме? Дөреслектә Аллаһ Тәгалә җиргә пәйгамбәрләрнең тәннәрен ашауны хәрам кылды, диде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм җомга көнне көннәрнең хуҗасы дип атый. Атый. Ул көнне булган кайбер вакыйгалар һәм бу көндә догалар кабул була торган бер мизгелнең барлыгы турында безгә хәбәр бирә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, чынлыкта җомга көне атнаның башка көннәренең хуҗасы, ул аларның арасында бөегрәге һәм Аллаһ каршында Корбан гаетеннән һәм Рамазан гаетеннән дә бөегрәк. Ул биш вакыйга белән билгеләнә. Аллаһ ул көндә Адәм галәйһиссәламне халык кылды. Ул көндә Аллаһ Адәм галәйһиссәламне җиргә сөрде. Ул көндә Аллаһ Адәм галәйһиссәламнең җанын алды. Ул көндә бер сәгать бар, шул сәгать дәвамында кол нәрсә генә сораса да, ул аңа һичшиксез бирелер. Әгәр дә ул тыелганны сорамаса һәм шул сәгатькә ирешсә. Һәрбер якын булган фәрештә, һәрбер күк, һәрбер җир, җил, таулар һәм диңгезләр җомга көн каршында калтырап торырлар. Җомга көннең олуглыгыннан күкләр, җирләр, фәрештәләр куркып калтырап торган бер вакытта адәм баласы ул көнгә игътибарсыз, ул гафил, ул Раббысына битараф. Бүгенге көндә аның бөтен гаме, мәхәббәте дөньяда. Ул дөньяга гыйбадәттә, шуңа күрә дә ул дөньяның колы. Һәм инде дөнья аңа үзенең гамәлләрен, Раббысының гамәлләреннән өстен итеп күрсәтә. Шуңа күрә дә фарыз гамәле булган җомга намазын калдыра һәм бу хакта аз гына да борчылмый. Югыйсә Раббысының гыйбадәтен өстен куйса, аның дөнья аның колы булыр иде. Үзенең дәрәҗәсе биек булыр иде. Ә бит бу көнне мәчетләрнең ишекләрендә фәрештәләр булырлар һәм алар килгән кешеләрне язып торырлар. Бу хакта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Җомга көннән артыграк көнгә кояш чыкмады һәм батмады, һәм җир йөзендә җомга көнгә ялвармый торган хайван юк. Барча хайван җомга көнгә ялвара, фәкать икәве генә, җеннәр һәм кешеләр генә ялвармыйлар. Һәм мәчетләрнең ишекләренең һәр ишегендә икешәр фәрештә булыр. Алар кешеләрне язарлар. Беренче килгәнне беренче язарлар, гүя корбан иткән кеше кебек. Аннан соң килгәнне сыер корбан иткән кеше кебек. Аннан соң килгәнне куй корбан иткән кеше кебек. Аннан соң килгәнне кош корбан иткән кеше кебек. Һәм аннан соң килгәнне йомырка корбан иткән кеше кебек. Имам утырса, фәрештәләр имам утырса, дәфтәрләр төрелер. Кемдер әйтергә мөмкин, ничек инде атнаның бер көненнән куркырга, аңа ялварырга мөмкин, көн бит материаль түгел, атнаның көне инде ул, көн килә, китә, уза дип. Уйлап карыйк, әгәр дә инде менә фәлән көнне җир тетри, ураган була, яисә менә шундый су басулар була дип әйтелә икән, кеше хәстәрен күрә башлый. Ураган була икән, анда подвалына качамы, ни качамы, җир тетрәсә дә, өеннән чыгып китә, нидер хәстәрен күрә. Ә җомга көнне кыямәт булачак дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм беркем дә курыкмый. Менә бу иманның никадәр дәрәҗәдә икәнен күрсәтә торгандыр инде. Җомга көненнән курыкмау. Һәм инде, әлбәттә, инде теге ничек куркырга дигәндә әйткәнемчә инде куркабыз бит. Курку дөнья белән куркытылганда исән калырга тырышабыз, качабыз. Ә кыямәт җитсә дә беркем дә исән калмый. Беркем дә, димәк, куркучылар аз. Мөслимдә китерелгән хәдистә Әбу Бурда ибн әл-Муса әл-Әшгари әйтте, Габдулла ибн Гомәр миннән миннән, Син әтиеңнең җомга турында әйткәнен ишеттеңме? дип сорады. Мин әйттем, Әйе, аның Расулулла саллаллаһу галәйһи ва сәлләм бу вакыт имамның утыруы белән намаз, намаз тәмам булган вакыт арасында дип әйткәнен ишеттем, диде. Имам мөнбәргә утыру белән һәммәләребез дә дөньяны онытыйк, ахирәт турында уйлыйк, хөтбә тыңлыйк. Имам хөтбә сөйләгәндә тыныч кына утыру җомга намазының бер шарты булып тора. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, Мән тәкәлләмә яумәл җомгати вәл имаму яхтубу фәһүә кәмәсәлил химари яхмилу әсфаран вәлләзи якулу ләһү ансит ләйсә ләһү җомгатун. Җомга көнне имам хөтбә сөйләгән вакытта сөйләшеп утыручы кеше йөк төяп барган баручы ишәк шикелле, шул кешегә дәшми тор дип әйтүче кешенең дә җомгасы җомгадан китмәс, ди. Имам хөтбә сөйләгәндә сөйләшүләр генә түгел, намаз укулар да тыела. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Зөбәй ибн Зөбәйрдән, Урва ибн Зөбәйрдән риваять кылына, Идә кагадәл имаму галәл минбәри фәлә салатун. Имам минбәргә утырганнан соң бер генә намаз да укырга ярамый, ди. Һәм инде менә ниләрнең хәдисләрен күп беләбез, күп әйтәбез, укыйбыз. Әмма килеп инде менә нигә кадәр имам шушында утырганны көтеп утырып, имам утырганнан соң аң белән дә намаз уку, инде ул бу берни нәрсәгә дип килү була торгандыр кешенең. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, әгәр дә имам хөтбәгә чыкмаган икән, күпме тели намазын шулай укысын. Имамның чыгуы белән утырсын һәм имам хөтбәсен тәмамлаганчы игътибар белән тыңласын. Тәхиятүл мәсҗид намазы ул нәфил намазыннан санала. Һәм инде ул мәҗбүри түгел. Мәҗбүри хөтбәне тыңламыйча нәфилне үтәү, бу инде шәригатьтә булмый. Һәркем үзенчә аңларга тиеш. Җомга көнне гөселләнеп, вак киемнәрен киеп, хуш буйларын сөртенеп, башкалар белән төрткәләшмичә, бәхәсләшмичә, мөмкин кадәр дөнья сүзләрен дә сөйләшмичә мәчеткә барып, мәчеттә дә кешеләр арасына кермичә, имам мөнбәргә утырганчы тиешле намазларын укып, имам мөнбәргә утыргач намазларын калдырып, бер кешегә сүз әйтмичә, әйтелгән сүзгә җавап бирмичә, тын гына хөтбә тыңлап, аннары имамга оеп, җомга намазының ике рәкәгать фаразын Фарызын укып кайту гозере булмаган һәр мөселманга тиеш була. Алда әйтеп кителгәнчә, җомга намазы фарыз. Ә фарыз гамәлне үтәмәгән кеше зур гөнаһлы була. Фарызлыгына ышанмаган кеше кафир була. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, "Мән тарака сәләте җумгати Мин гайри гозри кутибә минәл мунафикыйна. Кем сәбәпсез өч җомга намазын калдыра, ул мунафиклардан язылыр, ди. Аллаһ Тәгалә һәммәләребезне дә мунафиклар дәрәҗәсенә төшүдән сакласа иде. Кайберәүләр әйтеп киткәнчә, эштән җибәрмиләр дигән сәбәп белән җомга намазын калдыра, аның өчен аз гына да борчылмый. Һәм җомгага килергә сәбәбен дә кылып та карамый. Беребез дә кол түгел, эштәге җитәкчеләрдән сорап карарга кирәк. Таләп куеп түгел, теге син мине мәҗбүр итәргә, җибәрергә мәҗбүрсең дип. Һәм инде матур иттереп сорарга кирәк. Муса галәйһиссәлам барган Фиргавен янына. Аллаһ Тәгалә аңарга матур иттереп сора дигән. Яхшы иттереп дигән. Һәм без дә Муса галәйһиссәлам булмасак та, бараса торган, сорый торган кешеләребез дә Фиргавен түгел. Һәм инде иншалла җибәрерләр. Һәм инде форсаттан файдаланып, җитәкчеләргә дә мөрәҗәгать итәр идем. Инде кул астындагы мөселманнарны инде намазларына, җомга намазларына җибәрегез. Сораганнарын көтмәгез, бәлкем алар кыенсыналардыр. Динсезлек хөкем сөргән бу чорда аннан башка да гөнаһлар күп. Мөселманнарны җомга намазларыннан мәхрүм итеп, аларның да гөнаһларын үз өстенә алмагыз. Һәм шулай ук инде тагы әйтерлек, безнең менә бүгенге көндә әйтәбез инде мәчеткә бабайлар мәҗбүри дибез. Пенсиягә чыккач, һәр моннан бер 15-20 элек кенә кеше мәчеткә йөри башлый диде, бүген пенсиягә чыккач та эшләвен дәвам итә. Беркем дә мәҗбүр итми. Һәм инде эштән җибәрмиләр дип әйтү бу очракта ул һич кенә дә урынлы түгел. Чөнки ул пенсиядә, ул пенсиясен ала. Ул шул дөнья малы өчен инде аның эшләве дөрес түгел дип әйтмим, эшләсен. Әлбәттә, сәламәтлеге бар икән, ныклыгы бар икән, гаиләсен, балаларын тотарга тели икән, ул аның өчен тиеш инде. Әмма җомга намазын калдырырга ул сәбәп булырга тиеш түгел. Җомга намазына йөрүнең фарызлыгын онытмыйк. Тормышыбызның бәрәкәте шунда, безнең күпме йөрүебезгә карап, безгә бәя бирәләр. Шул дәрәҗәдә безне ихтирам итәләр. намазына йөрүенә карап, Аллаһ Тәгалә бу халык, Аллаһ Тәгаләнең бу халыкка мәхәббәте арта. Тормышларыбызга, бу халыкның тормышына бәрәкәт килә. Шуңа күрә җомга намазларына игътибарсыз булмыйк. Әгәр дә әйтергә булыр иде, менә шушына менә киләбез, әлхәмдүлилләһ, хәзер инде күп кенә киләбез дип әйтик. Әмма шул беренче этаждагы зал да тулмый бит. Әгәр дә менә бу тулса, менә икенче этажда тагын безнең менә бу мәчет залында залына инде 1500 кеше сыярлык. Әгәр дә шулар тулып, урамнарга чыга торган булса, ул вакытта икенче төрле сөйләшүләр, икенче төрле безгә карата фикер дә булыр иде. Һәм инде Аллаһ Субхану Тәгаләнең дә икенче төрле мөнәсәбәт булыр иде бәлки. Һәм инде беренче мөселманнар намазларына игътибарын дөньяга караганда күбрәк бирүләре сәбәпле һәрвакыт уңышка ирешкәннәр. Ә бүгенге мөселманнарга игътибарсызлыклары аркасында гел уңышсызлыклар гына килеп тора. Җомга намазына йөрү-йөрмәүгә карамастан, дин турында шулкадәр бәхәсләр кубартыла, һәм инде хәтта сугыш дәрәҗәсенә барып җитә ике мөселман арасында. Ә җомга намазына килгәндә кемнеңдер нидер сәбәп чыгарган шул ике мөселманның да. Башка темаларда. Ә бит югыйсә, бәхәсне калдырырга кирәк, җомга намазына йөрергә кирәк. Менә киресе кешеләрдә нәрсә чыкты. Бу да безнең өчен бер сынаудыр. Аллаһ Субхану Тәгалә барчаларыбызга иман байлыгы, саулык, сәламәтлек, гаилә бәхете бирсен. Малларыбызның, балаларыбызның бәрәкәтле булуларын, эшләребезнең уңышлы булуларын насыйп кылсын. Җомга көннәребез мөбарәк булсын. Всевышний Аллах сказал: «О те, которые уверовали, когда возглашено на молитву в пятницу, то устремляйтесь к упоминанию Аллаха и оставьте торговлю. Это лучше для вас, если вы знаете». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи, сказал: «Кто верует в Аллаха и день суда, для него в день джумга, намаз джумга является фарзом, кроме больного, путника, женщины, ребенка и раба. Поэтому, кто занимается забавами или торговлей, пренебрег им, то Аллах не обратит внимания на него, и Аллах Тагала не нуждается в чем-либо и достоин похвалы». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи, сказал: «Кто делает полное омовение, то есть гусл, в день джумга, насколько сможет, очищается маслом и благовониями, имеющимся дома, затем идет в мечеть и не садится между двумя сидящими рядом людьми, читает намаз, что полагается перед джумга, затем внимательно может слушать, когда говорит имам, ему прощается от этого джумга до предыдущего». Многие сегодня пренебрегают пятничками и намазами, которые считаются джамагатом. А ведь во время пророка, саллаллаху алейхи, даже мунафики боялись пропускать их. Для первых мусульман ибадат ради поклонения Всевышнему было превыше земных дел. Посланник Аллаха, саллаллаху, сказал: «Если кто-нибудь из вас зашел в мечеть, а имам находится на минбаре, то не разрешается читать никакой намаз и разговаривать, пока им не закончится». Этот хадис приводится в Маджмау Заваид, том 2, страница 184. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآية وذكر الحكيم إنه هو السميع العليم الغفور الرحيم المجيب دعاء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، خصوصا على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين والأمراء الماضين الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم انصر من نصر الدين واهد من خذل الدين. اللهم انصر من نصر الدين واهد من خذل الدين. اللهم انصر من نصر الدين واهد من خذل الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واستغفروه يغفر لكم.